Тапшыруның алдагы сәламнәрен Кабат Яңа Кулатка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең алтын юбилеен, 50 яшь тулу көнен кадерле якташыбыз Амиров Рамил Хусаин улы каршылый. Аны матур бәйрәме белән ихластан яраткан хатыны Гөлфия, улы Рәис белән котлыйлар. Бәхетле гаиләдә ир белән хатын бер-берсенә охшаш була диләр. Әлбәттә, монда сүз 100 охшашлыгы турында түгел, тормышка бер үк караш, бер төрле үк максатлар белән яшәүчеләр хакында барадыр. Чыннан да, озак еллар бергә яшәп, гомер юлдашыңның бик күп гадәтләрен үзеңә дә аласың дип яза башлаган Гөлфия апа үз язмасын. Без дә Рамилем белән дистәләгән еллар бергә яшәп, 2 матур балабызны тәрбияләп үстердек. Кызыбызны инде олы тормыш юлына да бастырырга өлгердек. Шул чорда инде бар да тигез генә бармагандыр билгеле. Дөньяның ак төсле көннәре дә, караларын да бергә кичердек. Бүген Рамилем мин авыр вакытымда да, шатлыкларымда да гел янымда булганы өчен түбән генә башым иеп рәхмәт әйтәм. Һәм тагын бер тапкыр яратам дип исенә төшерәсем килә. Алтыным, 50 яшь алтын урталык. Туктап бераз тын алу. Ирешелгән уңышларыңны барлар вакыт. Алдагы 50-тә дә әтием сынатма, көч-куәтең ташып торсын. Айларны, елларны исәпләмичә бәхетле гомер кичер. Уй-хыялларың биек, тормыш юлың сикәлтәсез булсын. Тормышны үзең матурлап, һәр туган көннән ям табып, гомереңнең кадерен белеп яшә. Бусагабыздан караңгылык, хәвеф-хәтәр атлап кермәсен. Бәйрәмнәребез мүбарәк, ризык тулы өстәлләребез һәр чак түгәрәк, күңелле, куанычлы булсын. Син гаиләбезнең күркәм, гадел, ышанычлы һәм үрнәк, олы җанлы кешесе. Барыбыз да синең белән горурланабыз, әйтеп бетергесез рәхмәтләребезне белдерәбез. Котлы булсын әле туган көнең, шатлык торсын нурлы йөзеңдә. Безнең өчен бик тә кадерле син, рәхмәт яусын барысы өчендә. Гел елмаеп яшә, бәхет кояшым. Без бәхетле җирдә син барга, фәрештәләр кунсын иннәреңә 50 яшең белән котларга. 50 яшь ул, 5-0 исәбенә. Җиңү синең тормыш сынавың. Шуңа яңгырата бөтен җиһан сиңа атап бәйрәм җырларын. Кадерле Рамил Хусаинович, якыннарыгыз Әнвәр Нургалиев башкаруында матур җыр яңгыратырга да үтенделәр. Соралуларын кире какмыйбыз, бүләккә җыр юллыйбыз. Мәхәббәтне юлдаш итеп, бер кашыктан башлап китеп, корганбыз дөньябызны. Гаиләбез киңлекләреннән, бәхет биеклекләреннән, булганбыз улы кызлы. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдә дә, миңа авыр мәлләрдә дә, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Бәхет юлы җиңел түгел, төрле юллар белән килдек, тапканны югалтмадык, булганын арттыра бардык, гаилә балалар дип яндык, тырыштык сынатмадык. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдә дә, миңа авыр мәлләрдә дә, таянырлык кешем син бар.
Yanda karşak bulu sine tiyingim, terek bulsun sina ingim. Dünya şatlıkka tulasın, var bulup kanatlarımız. Bu bəxtli şaklarımız Gümürlük bulak görürsün. Gürlep bargan işim bardan, işler için gücüm bardan. Min bəxtli kırmışımdan, ışanışlı kişim var. Min digene hallerden, min ağır mellerden. Dayanırlık kişim sin var, ışanışlı kişim var. Dayanırlık kişim sin var, ışanışlı kişim var. Minim şunday kişim var. Рамиль Хусаин улы Амировны алтын юбилейы белән бүген шулай ук кызы Гөлшат, кияве Илнур, кода-кодагыйлары Дамир Тәүфикович һәм Мөнҗия Мөхәммәтшевны да котларга булдылар. Әтием, син минем өчен туганнан алып, бүгенгәчә үрнәк булып каласың. Синең изгелегең, аңлаучанлыгың, сабырлыгың мине таң калдыра. Үзеңне жәлләми барчабызга да ярдәмгә киләсең. Рәхмәт сиңа, әтием, барысы өчен. Синең алда тирән генә башыбызны иябез. Мең яшә, әтиебез. Мин сине үлеп яратам, кояшым. Бар кылган изгелегең өчен рәхмәт. Әгәр берәр кайчан үпкәләтеп, шәшкәйләреңне агартып, битеңдә сырлар истәгән булсам, зинһар гафу ит. Мин гел йөзеңдә елмаю китмәвен телим. Алла бирсә, барысын да шуның өчен эшләячәкмен. Синең гомерләрең генә озын булсын. Әтиебез безнең, кадерлебез. Без бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә туган көнең белән котларга. Яшә әле бер дә бирешмичә, баш имичә кырыс җилләргә. Яшә җирдә язгы гөлләр булып, терәк булып безнең иңнәргә. Юбилеем котлы булсын, әтием. Йөзләреңдә бәхет балкысын. Изге, мәрхәмәтле йөрәгеңдә һич сүнмәсен кояш яктысы. Кадерле кодабыз, сине чын күңелебездән юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа бәхет, шатлыклар, җан тынычлыгы, саулык, сәламәтлек телибез. Кодагыебыз Гөлфия белән тигезлектә булган малларыгызның рәхәтләрен, үстергән балаларыгызның игелекләрен күреп, озын гомер итүегезне телибез. Мәрхәмәтле, әти-әни дип эзелеп торган киленебез өчен иң зур рәхмәтебез сезгә. Безнең уйларда сүзләр дә бер, балалар бәхете, аларның шатлыклары. Алда әле бик күп бәйрәмнәр, шатлыклы вакыйгалар бик күп булсын. Эшләребез уң, күңелләр күтәренке булсын. Гөрләп яшә, кода, борчуларны күрмә. Куанычта үтсен һәр көнең. Йөзләреңдә булган шатлык нуры балкып торсын, бер дә сүнмәсен. Бәйрәм белән сине, кода, балкып тор син. Гел-гел, иртә кич, яхшылыкны җирдә ятмый диләр. Гел яхшылык кына эшлә һич. Гомерләрең җырларга тиң булсын, шатлык кына бирсен балалар. Иң изге теләкләрне сиңа кодаларың теләп калалар. Хөрмәтле Рамиль Хусаинович, бар якты теләкләргә дә чын күңелдән кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Юбилейлары җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә
yıllarını üstesin. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkenisin. Algan ömründe tiksin ah Hudayım, bäxtli yıllarını üstesin. Birgelep söyleşip, oturup gürleşip, jırlap biyip yaratkan kuyga. Tuğan günni bizge böyle gitken üçün, rahmet yolsun etiyeniga. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkenisin. Algan ömrüde tiksin ah Hudayım, bäxtli yıllarını üstesin. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkenisin. Algan ömrüde tiksin ah Hudayım, bäxtli yıllarını üstesin. Юбилейлар жетеді, ömür öte, bulutlar atқанда яқтылық. Шушы матур истәлеклі яқты күннәр, қалыр бір сөйлерге сағынып. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkenisin. Algan ömrüde tiksin ah Hudayım, bäxtli yıllarını üstesin. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkenisin. Algan ömrüde tiksin ah Hudayım, bäxtli yıllarını üstesin. Algan ömrüde tiksin ah Hudayım, bäxtli yıllarını üstesin. Bäxtli yıllarını